2021 жылдан Владимир Путин тәкъдиме белән өстәмә газлаштыру программасы буенча йорт территорияләренә кадәр бушлай зәңгәр ягулык китерә башладылар. Татарстанда 23 меңнән артык участокка газ торбалары сузылган. Бу эштә Тукай, Яңа Чишмә, Опас, Чүпрәле районнары алдынгылар рәтендә. Аларда эш 95%-ка башкарылган. Түбән Кама, Алабуга, Югары Ослан районнарында әлегә 60% тирәсе. Бүгенгә газлаштыру буенча 6 миллиард сум үзләштерелгән. Республика газлаштыруга 35 меңнән күбрәк граждан гариза тапшырды. Аның 28 меңе кабул иткән. Зависит и от работы администрации, и от финансового состояния. Күп нәрсә җирле хакимиятның халык белән ничек эшләвеннән тора. Финанс мөмкинлекләр дә һәр районда төрлеше. Шулай ук кайбер җирлекләрдә кешеләр йортларда җәен генә яшәй. Шуңа газ кертмәскә дә мөмкиннәр. Өстәмә газлаштыру программасы социаль объектларны да үз эченә ала. Быел республикада 8 медицина учреждениесе, 22 мәктәп һәм балалар бакчасына бушлай зәңгәр ягулык үткәреләчәк. Төп яңалык хәзер хөкүмәтнең әлеге ярдәме нигезендә зәңгәр ягулыкны бакчачылык ширкәтләренә дә китерәчәкләр. Моңарчы торбаларны аларның чигенә кадәр генә сузалар иде. Должен иметь данное жилое помещение в собственности. Газ кертелсен өчен беренчедән йорт кешенең шәхси милке булырга тиеш. Икенчедән хуҗаларның анда пропискага керүе мөһим. Шушы төп шартлар үтелгән очракта гына территория кадәр зәңгәр ягулык китерелә. Постоянного проживания. 2022 елның декабрендә Владимир Путин күп балалы аз кырымлы гаиләләргә, Бөек Ватан сугышы ветераннарына һәм инвалидларга газ җиһазлары алу өчен 100 мең сум күләмендә субсидия бирергә кушкан иде. Узган елдан бу исемлеккә махсус хәрби операциядә катнашучыларны һәм бер кешенең уртача айлык кырымы 19 меңнән артмаган гаиләләрне дә өстәделәр. Социаль газлаштыру программасына катнашу өчен гражданнарга субсидия бирелә. Моның өчен аларга җир участогына йортка документлар белән гариза тапшырырга кирәк. Шулай ук гаризаны дистанцион тапшырып була. Онлайн гаризаны газлаштыру буенча бердәм оператор сайты яки дәүләт хезмәтләре порталы аша юлларга мөмкин. Инделя Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.